Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Айрат, исәнмесез? Исәнмесез. Баштан үзегез турында таныштырып китсәгез иде. Минем исем Айрат Шафиков. Мин хәзерге көндә Удмуртияның Танук дәүләт ансамбльне музыка җитәкчесе булып эшлим. Шуларак солист буларак чыгыш ясыйм. Тумышым белән мин Әлмәт районы Ялхавай авылыннан. Шулай ук укуым минем Әлмәттә узды. Иң беренче менә бу дәресләрем миннән сорыйлар инде менә ничек инде ул авылда яшәп, менә музыкаль белем алып була дип. Ләкин бик тырышсаң була икән. Мин 6 ел шулай укыдым. Музыкаль мәктәп урны Әлмәт белән Ялхавай арасында йөреп. Анда 60 километр. Шулай атнасына 2 тапкыр мине менә шулай җай чыкты да, мин йөрдем инде. Мин анда укыдым Лапочкина Антонина Алексеевна дигән кешедә. Соңыннан мин укуымны дәвам иттем Әлмәт музыка училищесында. Ул хәзер Көллият дип атала инде, ләкин миңа училище сүзе күбрәк ошый. Мин анарда менә 10 ел укыдым шул кешедә. Ул кеше инде минем тормышымда бик зур роль уйнады. Менә бу музыка өлкәсендә анарда бик күп танылган кешеләр укыган. Мәсәлән, Керам Сатиев, Татарстанның халык артисты, аны барыгыз да беләсез. Шулай ук Әбүзәр Файзуллин, ул консерваториядә безнең профессор булып эшли инде. Шамил Шамгунов, бусы инде Мәдәният һәм сәнгать институты, һәм башкалар барсында санап бетереп булмый. Әлмәттә укыганнан соң мин Казан дәүләт консерваториясына укырга кердем. Минем өчен ул бик зур бәхет, чөнки консерваториядә укырга һәркем хыяллана. Ул инде Казан дәүләт консерваториясе бигрәк тә аерым урын алып тора, чөнки ничек дип әйтим, менә бу якын тирәдә консерватория ул бер җирдә генә, Казанда гына. Мәсәлән, башка республикаларда менә безнең менә бу күрше республикаларда андый уку йорты юк. Бер кайда юк, Мариэлда да юк, Удмуртиядә да юк, бер җирдә дә юк. Һәм менә бу студентларның бөтен ихтыяҗын менә бу Казан консерваториясе канәгатьләндерә бүгенге көндә. Казан да инде ул республикалардан түгел, анда бөтен дөнья буйлап укыйлар. Кытайдан менә бик күп киләләр, анда Россиянең башка менә бу өлкәләреннән бик күп кешеләр килә укырга. Һәм алар монда укулары белән үзләрен бик бәхетле тоялар. Бигрәк тә менә бу татар музыкасы өйрәнергә килгән кешеләр. Инструменталистлар булсын, вокалистлар булсын, күбрәк вокалистлар инде. Консерваториядә мин укыдым Рөстәм Рахматуллин дигән кешедә. Ул Татарстанның атказанган артисты, бүгенге көндә сез аны беләсездер. Менә мин арда укыдым баян классы буенча. Мин үзем баянчы. Әйтеп китмәдем асына. Баянчы, гармунчы. Аның классында укыдым мин. Һәм икенче специальность буенча мин консерваториядә дирижирование буенча укыдым. Бу дирижерлык буенча. Бу инде күбрәк халык уен-кораллар оркестры белән бәйле. Анда мин укыдым Якутияның атказанган артисты Кисленко Николай Иванович дигән кешедә. Бу инде чөнки менә бакалавриатка күчкәч, менә укыту системасы безнең 5 еллык түгел, безнең специалитет 4 еллык. Анда шундый сайлау мөмкинлеге куялар студент өчен. Да, дирижирование сайлыйсыңмы син, башка анда шундый өлкәгә китәсеңме? Мин инде аны сайладым, җенләнеп киттем дөресен әйткәндә консерваториядә укыганда, шул инструментовкалар белән эшләп, переложениелар белән. Һәм менә шулай барлыкка килде инде барсы. Консерваториядә уку мин анда ничек дип әйтим, теләп укыдым, ләкин бик авыр иде анда укырга. Консерваториядә укыганда мин бер юлы 2 коллективта уйнадым. Бер санның Татарика оркестры иде, ансында беләсездер. Ринат Халитов җитәкчелегендәге безнең проректор име. Чөнки менә бу без аны атыйбыз менә народниклар дип инде менә бу кафедрага укырга кергән менә бу халык уен коралында уйнаучы кешеләр, алар бүленәләр. Икесе ике оркестры бар. Халык уен кораллар оркестры зур һәм бар Татарика бу инде татар музыкасы оркестры дип атыйлар инде аны күбесенчәме репертуарга карап. Һәм кемгә менә кайсы оркестрларга инде. Я мондалар син я тегендә. Миңа менә ничектер шулай бәхет елмайды, мин Татарикага эләктем. Без ул оркестрда бик теләп уйнадык, бик күп гастрольдә йөрдек. Без операларда куйдык, башмагы музыкаль комедияларында, сольный теге концертларда куйдык. Без Петербургка да бардык, Мәскәүгә дә бардык, Оренбургта, Башкортстан анда барсында санап бетереп тә булмый инде. Икенче коллективка килгәндә ансы Казан дәүләт консерваториясының фольклор ансамбле.
Мені анда шақырдылар. Мен анда шыраклы рәвештә генә килеп кердем ул коллективка, дөресен генә әйткәндә. Без аның тарихы кыскача гына булайрак булды. Мин беренче курста укыганда минем курсташым да укырга керде. Казан дәүләт консерваториясенә без Әлмәттә бергә укыган идек. Ул үзенең кызганычка каршы үзе теләгән факультетка керә алмады, кызганычка каршы. Һәм аңа киңәш иттеләр этномузыкология кафедрасына укырга керергә. Этномузыкология кафедрасы ул инде фольклор белән шөгыльләнә, күбесенчә экспедициялар ясый. Һәм менә шунда ул кирип китте. Һәм ул анда укыганда аларның ансамблендә гармунчылары юк иде. Һәм мине шунда чакырдылар уйнарга. Әлбәттә, ул вакытта мин гармунда уйнамый идем. Күбрәк мин баянчы булып уйный идем анда. Һәм мин шуннан ничектер гармун белән кызыксынып киттем, һәм аларда уйный башладым. Һәм шактый гына ул кызыклы иде миңа. Минем өчен алар белән дә без күп кенә гастрольләрдә булдык. Бик кызыклы моментларны да искә төшерергә була. Ул без койларга бардык, мәсәлән, беренче курста укыганда без бардык Алтайга. Бу шактый катлаулы шундый сәяхәт иде, ни белән, поезд белән. Анда теге поездларны алмаштырып, теге пересадка диләр русча. Без шунда бардык. Без анда фестивальгә бардык. Ялгышмасам, исеме атала иде Дни России на Березовой Катуне дигән шундый инде фольклор коллективлар җыела. Без дә шунда бардык. Коллективка килгәндә ул фольклор ансамбльнең анда төрле милләт менә бу фольклоры чагыла. Менә мәсәлән, кем килә, үзенең нинди милләттән булуына карап, үзенең менә бу ни белән шөгыльләнә инде. Менә культурасы белән шөгыльләнә. Анда марилар да бар, анда чуашлар да бар, удмуртлар да бар, татарлар. Татарларга килгәндә анда бөтенләй безнең татарларның бүленешләре шактый күп. Мәсәлән, мишәрләр бар, типтәрләр бар, географик яктан караганда Пермь татарлары бар, анда мәсәлән шул анда башка өлкәдәге татарлар бар. Һәм һәрберсе үзенең менә бу культурасын анда менә чагылдырырга мөмкинлек бирелә. Фольклор ансамбльгә килгәндә аның җитәкчесе Лилия Илдусовна. Лилия Илдусовнага сәлам. Әгәр дә безне карап утырса инде, чөнки аның белән күптән очрашкан юк. Мин шунда менә ул ансамбльдә уйнадым. Безнең хәтта шундый кызыклы проект булды. Ул без опера куйдык Гоголь әсәре буенча «Ночь перед Рождеством». Бу яңа әсәр иде. Неофольклоризм дип атыйбыз инде без аны. Елена Анисимова ялгышмасам композитор Ижаудан. Һәм менә шул операны куйганда, анда әлбәттә уйнарга тиеш симфоник оркестр. Ләкин анда нидер сәбәпләр аркасында симфоник оркестр әллә уйный алмады, ничектер анда менә шундый проблемалар килеп чыкты да. Безнең Татарика оркестрын бераз зурайтып, составын скрипкалар, анда шундый инструментлар истәп, без менә шул операны уйнадык. Ул опера әлбәттә камерный, зур түгел, ләкин ул үзенең тамашачысын тапты, ул бик зур уңыш белән барды. Һәм менә шул операда менә бу фольклор ансамбльдә катнашты. Ул инде сюжет буенча да менә махсус язылган. Һәм мин шул операның яртысын баштан оркестрда уйныйм, аннары китәм дә, киенәм дә, фольклор ансамбль белән чыгам һәм гармунда уйныйм. Менә күз алдына китерсәгез, менә опера бара, чыгалар җырлап. Ансамбль һәм гармун белән. Анда гармун бар һәм балалайка. Оркестр уйнамый бу вакытта. Минем өчен бик кызыклы проект. Ул премьера иде, ул беренче тапкыр куелды Казанда. Бу Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында, ул инде консерваторияның зур залы санала, чөнки андый проектлар өчен кызганычка каршы опера театрында бирмиләр, кызганычка каршы яки башка шундый менә сәхнәләрне бирмиләр. Гастрольләргә килгәндә ул менә бу опера белән без бардык. Яшел үзәңдә без аны куйдык. Без аны куйдык, ялгышмасам, Саранскида, буйны Мордовияда. Без аны куйдык, аннары шул Ижауда филармонияда куйдык. Аннары ялгышмасам, Мариилда куйдык без аны. Һәм шундый бүгенге көндә аны куялардырмы, юктыр белмим, ләкин мин анда бик теләп уйнадым. Беренчедән, бу бөтен кеше өчен дә кызыклы проект иде, икенчедән ул менә бу гармончы партиясын башкарган беренче кеше ул мин идем. Миңа шунысы белән кадерле, чөнки миңа махсус партия язып бирделәр, мин аны уйнадым, миңа анда чыгыш ясау ошый иде әлбәттә.
Хәтта фольклор ансамбльдән киткәннән соң да мин анда уйнадым. Чөнки мине чакыралар иде анда. Менә бу инструментария килгәндә инде соңыннан менә бу гармон темасына кереп киткәч, консерваториядә фольклор ансамбльдә уйнагач, миңа ул ничектер бик кызык булып тоелды инде. Менә үзенчәле бит ни өчен дигәндә, мин гомумән гармонда уйный идем, ләкин андый дәрәҗәдә түгел, чөнки менә профессиональ дәрәҗәдә, ләкин анда теге менә концертный менә әйтәр, выступление димәйме, сольный, андый нәрсә юк иде. Ул гомумән бездә менә Татарстанда андый уку йортлары юк. Мәсәлән, гармон буенча махсус белем бирә торган. Мәсәлән, Мәскәү белән анда башка, менә Архангельск, Орел шәһәрләре белән чагыштырганда, мәсәлән, бездә андый әйбер юк кызганычка каршы. Ул булырга мөмкин факультатив. Мәсәлән, кеше үзе уйный, мәсәлән, аңа киңәшләр биргән, ки шул баянчы яки аккордеонда уйнашаймы, менә махсус менә шундый мәктәп, шундый менә система ул юк. Ләкин мин үзем шөгыльләндем, ләкин менә хәтта син уйныйм дисәң дә, бүгенге көндә менә татарчаймы, мәсәлән, мин күз аңында там хромканы индәйме, аңлыйсыздыр нәрсә икән. Анда килеп баса беренче чиратта репертуар темасы. Чөнки репертуар ул иң четерекле мәсьәләләрнең берсе бүгенге көндә. Чөнки мәсәлән, халык киегенә уйнасаң да татарча, аны табып булмый. Чөнки кызганычка каршы ул өлкәдә эшләмиләр. Хәтта профессиональ композиторлар да эшләмиләр бу өлкәдә. Чөнки нишләптер ул әйбер кызыксындырмый. Халыкка ул кирәк. Халыкта менә бик зур ихтыяҗ бар менә бу әйберне. Нидер эшкәртмәләр тыңларга, халык көйләрен анда ничекенә булсын, ул юк. Шуңа күрә мин менә 3нче курста укыганда минем укытучым менә Рөстәм Рахматуллин. Ул анда менә мәсәлән бездә шундый система бит инде укыганда ярты ел сайын бирелә сессия, бүтән менә уку йортларында кебегме, һәм син үзеңнең программаңны тәкъдим итәсең. Специальность дип аталаймы. Анда программа буенча консерваториянең үзенең таләпләре бар. Син анда нәрсә телисең, шуны уйный алмыйсың. Анда һәрберсенә дә шундый таләпләр куелган. Син анда уйнарга тиеш полифония, күп очракта Бах индәйме, крупный форма, димәк, берничә кисәктә торган әсәр анда нәрсә тәкъдим ителә, һәм я халык көе, я виртуоз әсәр үз инструментын ясалган өчен. Һәм менә шул менә бу халык, менә бу көе уйнарга кирәкле җирдә ул миңа тәкъдим итә, әйдә әле син дә гармонда уйнап кара әле ди. Менә нидә, консерваториядә. Чөнки ул әйтә, син дә уйныйсың ди, шулай ул миңа әйтә, ну син бит инде композитор ди, ул миңа шулай дип әйтә, син дә композитор бит инде, мин композитор түгел әлбәттә. Һәм менә шул сессия өчен мин үземә үзем яздым программаны, менә бу нигә инде уйнар өчен әсәр. Ул атала иде халык көйләренә фантазия, бу хромка өчен сольно. Әлбәттә аны эшләр, ул аны мин аңа күрсәттем, ул аның белән инде канәгать калды. Әйдә ирен күрсәтерсең, уйнарсың дип. Дөресен әйткәндә менә теге консерваториянең менә бу кафедрасына чыгып менә хромкада уйнар, син башкалар менә баянда уйный, шундый теге нидәйме? Теге шундый җитди программа белән син гармон күтәреп чыгасың соңыннан. Аның өчен миңа калса бик шундый инде теге ничек дип әйтәм, кыю кеше булырга кирәк. Икенчедән әле син үз әсәреңне уйныйсың, анда Курамшин да түгел, Вәлиев та түгел, анда башка автор да түгел, әйме? Анда бәя бирәләр синең уйнавыңа да, синең әсәреңә дә бәя бирәләр. Менә шундый моментлары бар. Кафедрага ул шады, дөресен әйткәндә. Бу номер үтте анда. Ничекенә була. Ну анда әлбәттә халык темаларына түгел, анда минем үземнең бер тема да бар, оригинал тема. Ләкин ул халык менә бу көйләрне охшатып ясалган. Һәм ул һәм без аны госэкзаменга калдырдык. Дәүләт экзамены бар. Ул 4нче курста үтәйме? Һәм ниндидер әсәрне калдырырга була шул нигә инде экзаменга, менә бу дәүләт имтиханына калдырырга була. Һәм ул әсәр шулай калды. Һәм анда бит инде председатель килә, менә бу комиссияның, әйме, каяндыр булса чакыралар, анда шул һәм ул уйныйсың син анда ул әсәреңне. Минем ул шулай килеп чыкты да, мин башта уйнадым баянда. Анда полифония, крупный форма, һәм анда берничә сайлау мөмкинлеге бар. Һәм баянны куйгач алдым пулма хромка, һәм татарча уйнадым үземнең әсәрне. Ул ничек дип әйтим, минем өчен беренче җиңү иде менә бу нидә, гармон белән уйнауда. Һәм миңа калса ул анда шактый яхшы гына килеп чыкты дип уйлыйм. Ул әсәрне без әлбәттә аңа хәтлектә уйнадык. Без мин 4нче курста укыганда, ялгышмасам, я 2011 елны микән, без татар моңында катнаштык. Менә бу телевизион конкурста, әлбәттә мин үзем теләп бик катнашмадым, әлбәттә чакырдылар мине анда ансамбль җыеп, менә монда уйныйк әле дип.
минем бик зур теләгем юк иде анда, чөнки минем гел гастрольдә, гел концертта минем менә тегене андый вакытым юк бик. Без аны инструменталь ансамбль җыеп, без башта бер конкурста уйнап карадык, кечерәк конкурста инде. Без ул конкурсны җиңдек. Без әлбәттә анда беренче урынны алдык. Ул җитди конкурс түгел, ул күбрәк менә әйтәләр музыкалар шундый апкатка үткәрергә димәйме? Менә каядыр мәсәлән уйнап карарга, белергә менә реакцияны анда буламы, юкмы? Аннары без татар моңында уйнадык аны. Бу татар моңында безнең тагын бер әсәр бар иде. Ну, безнең анда ялгышмасам 3 әсәр әзерләгән идек. Ләкин бу әсәр инде ул барды шулай. Без беренче без сайлап алу турында үттек, баштан консерваторияда, аннары беренче турга үттек. Ул инде телевизордан күрсәтелә һәрвакыт, аннары икенче тур. Без анда инде нидә тур эфирда уйнадык аны. Ләкин безне анда үткәрмәделәр инде. Алга таба әлбәттә, бу инде аның башка тема. Бусын сөйләп тормыйм нигә икән, ләкин менә бу тур эфирда уйнау үзенең нәтиҗәләрен бирде. Кызганычка каршы без анда аны тулысы белән уйный алмадык, чөнки татар моңының регламенты бар, аның үз кагыйдәләре бар, анда куела хронометраж. Мәсәлән, шуның хәтлек кенә вакыт бирелә, һәм син шуңа сыерга тиеш бер кешегә менә. Җырны да син тулысы белән җырлый алмыйсың, уйный алмыйсың, һәм без аның шундый кыскартылган вариантта уйнадык. Миңа калса, уңышлы уйнадык дип саныйм. Мин менә ничә еллар үтте инде, менә аның язмасын караганым юк, кызганычка каршы бер тапкырда. Ләкин телевизордан күп кешеләр аны карый, нидер теге кабатлауларын да инде яңадан күрсәтсәләр дә, менә шул әсәрдән соң инде нишләптер без аны уйнап бетердек тә. Тур эфир анда бара ярты төн уртасына хәтлек. Ул сәгать 10 кичке 10-да башлана иде, ялгышмасам, анда кич белән күрсәтәләр. Һәм шуннан соң инде нишләптер телефонга да бик күп шалтырата башладылар, бик күп яза башладылар. Рәсәй буенча, чит ил буенча менә яза башладылар инде. Ниндидер аралашмаган туганнар да шалтырата башлады. Минем шуны нәтиҗә ясадым инде, сине белсеннәр, синең эшеңне күрсен өчен сине телевизордан күрсәтергә тиешләр икән. Әгәр дә син менә шундый үз эшең белән шөгыльләнәсең икән, гади тормышта сине белмиләр. Бигрәк тә син менә сәнгать кешесе булсаң. Син телевизордан күрмәсәң, димәк син уйнамыйсың, димәк син иҗат итмисең, димәк син бер нәрсә дә эшләмисең дигән менә шундый фикер туа кешедә. Менә кыскача шулайрак. Әйткәнегезчә, сез хәзер Татарстаннан читтә җырда ватанлык ансамблендә эшлисез. Менә ши җиргә үзегез теләп чыгып киттегезме? Гомумән танлык ансамбленә ничек барып эләктегез? Дөресен генә әйткәндә, миңа калса, кеше тормышында күп кенә әйберләр, ул менә ничектер теге алдан уйланып эшләнми, ничектер ул менә нидер очраклы рәвештә генә булырга мөмкин күп әйберләр. Менә әгәр дә без билгеле кешеләрнең менә биографияларына мөрәҗәгать итсәк, менә күп әйберләр очраклы рәвештә килеп чыга. Очраклы танышулар, очраклы гына ниндидер анда менә шундый анда ничек дип әйтим инде, төрле менә шундый вакыйгалар килеп чыга, Минем дә чагыштырмаша шулай булды. Мин 4нче курста укыганда мине армиягә алып китерәләр, дөресен әйткәндә. Анда инде менә ул армиягә алып китү дигән әйбер, монда без әзерләнәбез инде теге дипломны да якларга әзерләнәбез, дәүләт имтиханнарына да әзерләнәбез. Анда бик күп инде эшләр, эшләргә кирәк, анда бит әле теге банкетында ясарга кирәк бит әле аның, акчасы да кирәк. Мин үзем Әлмәттән булгач, минем бит военкомат Әлмәттә, менә бу хәрби комиссариат ул Әлмәттә, һәм повестка ул менә шуннан килә сиңа. Аны җибәрәләр консерваториягә ук җибәрәләр, һәм син үтәргә тиеш Әлмәткә барып, әгәр дә больницада икән, больницадан да үтәсең, һәм башка ниләр менә шундый менә шулай йөрттеләр, дөресен әйткәндә күп. Ләкин мин инде җибәрергә повестка да бирделәр. Инде әзерләндем китәргә. Инде хәзер барырга инде мин әлбәттә ул вакытка дәүләт имтиханнарын тәмамлаган идем консерваториядә. Ләкин мин диплом аласы бар, мин шул дипломны ала алмыйча китеп барышым иде инде армиягә. Ләкин соңгы вакытта Казаннан ниндидер кагазлар килеп, мине анда алмаска булдылар. Һәм мин шулай калдым. Ләкин мин дипломны барып алдым, ләкин кайбер менә бу планнар алар юкка чыкты. Дөресен әйткәндә, минем бары планым менә бу дирижирование буенча укуымны дәвам итәргә. Ләкин ул килеп чыкмады, әлбәттә ул елны. Минем хәзердә анда теләгем бар, ләкин кайбер менә ничек дип әйтим, проблемалар белән әле ул барып чыкмый. Бәлки килеп чыгар киләчәктә. Һәм мин калгач, мин әйтәм, я эшләргә кирәк бер ел, яисә нәрсәдә белән булса да кеше шөгыльләнергә тиеш. Күп кенә мәсәлән әйтеп китәргә кирәк, күп кенә консерваторияны тәмамлаган кешеләр, алар кызыл диплом белән тәмамлыймы, зәңгәр диплом белән тәмамлыймы, алар нинди генә дәрәҗәдә алар менә уйнамасын, аларның эш урыннары күп очракта бер генә. Бу музыкаль мәктәпләр.
әгәр дә инде аның ничек дип әйтим, теге әйтәләр бит, бәхет елмайса, ниндидер училищеләргә керергә мөмкин. Чөнки мәсәлән, менә Казанда менә мин белән бергә укыган кешеләр, алар барсы да шулай дип эшли. Бик күп кеше генә ниндидер коллективка яки ниндидер җиргә эләгә ала. Бигрәк тә үзенең менә бу мин аны әйтәм инде, менә үзеңнең уйнаганың өчен акча эшләү дип. Мәсәлән, син үзең уйныйсың, үзеңнең эшең белән акча эшлисең үзеңә. Мәктәптә инде син күбрәк эшлисең бит инде балаларны укыткан өчен. Мин аны русча әйтәр педагогическая деятельность дибәйме? Менә бу укытучылык эше белән. Менә минем шундый укытучылык эше белән бик шөгыльләнәсе килмәде, дөресен генә әйткәндә. Чөнки минем консерваториядә укыганда мин инде үземнең телефон мин инде үземнең ничек дип әйтим, менә бу юнәлешне алган идем. Чөнки укыганда күп кенә музыкант үзенең нәрсә эшләргә кирәк, менә нәрсә эшләргә менә омтылуын белми. Нәрсә эшләргә икән. Бу музыканы уйнаргамы, академический менә өлкәгә китергәме, халык көе белән шөгыльләнергәме, анда эстрада уйнаргамы, менә нинди өлкәдә барырга телим, менә шуны белмим. Менә мин консерваториядә укыганда инде минем анда менә инде уже минем анда инде менә ничек дип мин юнәлешемне таптым дип әйтә алам. Ул юнәлешем татар музыкасы ул теге килә бара килде инде шулай минем белән бергәме, ләкин менә бу гармоннар, менә бу баяннар ул инде үзенең теге урынын алды да, мин менә бу халык көйләре белән күбрәк шөгыльләнә башладым. Һәм шул өлкәдә минем эшлисем дә килде. Танок ансамбле ул мин аны ялгыш кына интернетта күрдем. Вакансия бар иде анда. Ул ничектер шундый вакыт ул ансамбльдә ул дәүләт ансамбле санала, ләкин анда ниндидер реформалар, ниндидер менә шундый үзгәрешләр вакыты иде ул. Анда бик күп кеше ул ансамбльдән китте. Анда үзгәртеп корулар башланды, ниндидер менә шундый вакытлар. Менә мин шул вакытка туры килдем. Һәм менә бу вакансия ягыннан караганда, һәм мин анда бардым, мин анда теге бездә аталар аны прослушивание дип, анда мәсәлән синең документларың буенча алмыйлар эшкә. Сине башта утыртып анда уйнаталар, тикшерәләр һәм башка. Әгәр син шуны үтсәң, син анда менә бу стильгә туры килсәң, син алырга мөмкиннәр. Әгәр дә үтмәсәң инде анда синең анда консерватория тәмамлаган дипломың да, башкасы да беркемне дә кызыксындырмый, дөресен әйткәндә. Мине анда алдылар. Ничек кенә булмады. Минем Ижауда беренче тапкыр булуым түгел, яңа хәтлектә без анда концерт белән дә барган идек, татарика белән дә барган идек, шул ук менә бу ночь перед Рождеством да куйган идек. Мин анда кунакка да барганым бар иде, менә шулай кирип киттем инде мин анда. Дөресен генә әйткәндә, менә кайбер вакытны сорыйлар, менә нишләп сине алдылар анда, нишләп менә бүтән кешене түгел дип, минем начальник шулай әйтә инде, менә син бит баянда да уйнадың, менә хромкада уйнадың, менә шул гармунда уйный белгән өчен дип әйтә ул күбрәк. Мәсәлән, ул менә үзенең ролен уйнады. Чөнки менә бу уйнау, мәсәлән, менә бу шөгыльләнеп буша китмәде дип әйтә алам мин. Ул гомумән буша китмәде, ләкин менә тормышта ул ярдәм итте, менә шундый бер фишка буларак. Һәм мин анда эшләп киттем. Мин анда инде менә җәйгә 2нче ел эшлим ул ансамбльдә. Менә шулайрак. Программагызда нинди репертуар бар? Танок ансамбле, менә бу танок дигән сүзне күбрәк бөтен җирдә удмурт сүзе дип уйлыйлар. Сез үзегез дә шулай уйлагансыздыр инде, әйме? Танок дигән сүз ул бөтенләй славян теленнән кергән сүз. Әгәр дә мәсәлән интернеттан да карасагыз, танок ул шундый алар әйтәләр, молодежный исполнительский стиль дип. Димәк, менә бу яшьләр менә бу стиле була инде, менә бу җырларны, биюләрне башкарудагы. Танок дигән сүз ул күбрәк менә бу танок, хоровод, карагод дигән сүзләр белән янәшә бара. Әгәр дә без менә рус теленнән карасак, менә бу мин үзем дә ул сүзне беренче тапкыр ишеттем әлбәттә анда. Ләкин ул инде атала государственный ансамбль народной песни, музыки и танца Удмуртской республики Танок дип, ләкин анда нинди милләтнең җыры яки биюе икәне күрсәтелмәгән. Удмуртныкы да, урысныкы да түгел. Ләкин күп өлеше әлбәттә безнең урыс репертуары дип әйтелә мин. Чөнки бу ансамбльнең төзелүенең максаты андагы менә бу күбрәк славян милләтеннән булган кешеләргә хезмәт күрсәтү, менә бу культура ягыннан. Ләкин программада төрле безнең менә бу әсәрләр бар. Монда бик аерым игътибар бирелә, мәсәлән, казак җырларына. Менә бу казачьи песни диләр, ишеткәнегез бардыр бит аларны, биюләрне. Татарча, мин татарча уйныйм, мәсәлән, миңа анда мөмкинчелек бирәләр. Мин уйныйм, минем үземнең эшкәртмәне уйныйм күп очракта. Мин төрле концертларда куела, миңа
аны уйнарга рөхсәт итәләр. Чөнки анда төп критерий булып тора инде менә халыкка ошасын, профессиональ эшләнгән булсын, ул нинди генә менә музыка алсак та инде, шул менә мәсәлән хәзерге безнең яңа программада бар мәсәлән Венгрия биюе, бар итальян биюе, бар Сириядән бию, бар безнең Ирландиядән бию. Күбрәк инде татарча биюдә куярга әлбәттә безнең исәбебез бар. Ләкин кызганычка каршы менә бу кадрлар мәсьәләсе килеп баса монда беренче чиратта. Чөнки татар музыкасы, хореография булсын, музыка булсын, җыр булсын, ул шактый мин аны катлаулы дип әйтер идем. Мәсәлән, урыс кешесе бер качан да татарча җырлый алмый. Без мәсәлән урысча җырласак та, уйнасак та, мәсәлән, бүтән милләт кешесенә ул бик авыр бу, мөмкин түгел дип әйтер идем. Мәсәлән, минем үземнең андыйны бик күргәнем юк. Сезнең күргәнегез бармы урыс кешесенең корорманны җырлаганны яки анда башка шундай бер эшләгән? Мәсәлән, минем бик күргәнем юк. Һәм менә бу биюне куер өчен, менә бу постановка диләр бит инде, махсус кадрлар кирәк. Эшли белүче дә, куя белүче дә кирәк. Әлбәттә, мин музыка белән тәэмин итә алам. Ниндидер анда эшкәртмә булсынмы, анда ниндидер язарга кирәк булсын, эшләп була, ләкин кызганычка каршы әлегә аны эшләп булмый. Ләкин ихтыяҗ бар. Чөнки менә бу Удмуртиядәге менә бу татарларга күз салсак, анда милләтләрнең саны ягыннан без анда икенче урында торабыз бүгенге секундта. Беренче урында руслар торса, икенче урында без торабыз. Бу Удмуртиядә. Удмуртлар үзләре 4нче урында гына. Кызганычка каршы. Шуңа күрә менә бу демографик хәлне исәпкә алып, менә шундый әйбер бар, рентабельность дигән, кемгә күрсәтергә килсен өчен. Шуңа күрә ничектер татар менә бу сәнгатен күрсәтү удмуртлыкна караганда кайбер очракта отышлырак та булырга мөмкин. Менә шундый әйбер бар бездә. Чөнки удмурт коллективлары җитәрлек. Бар Айкай театр, улай шундый театр бар, Италмас дәүләт ансамбле шулай. Бусы инде удмуртларның күзләренеке. Һәм безнең мондагы ансамбль шул икенче төрле өлкәдәрәк эшли. Менә гомумән дус туганнарыгыздан читтә яшәргә авырмы? Нинди кимчелекләре яки өстенлекләре бар? Мин теге ничек дип әйтәр инде бөтен җиргә дә яләшәләр, дөресен әйткәндә ул авыррак. Чөнки мәсәлән минем ижауда мәсәлән беркем дә юк. Мәсәлән туганнарымнан яки анда дусларым минем бар, бер консерваториядә укыган дусларым бар минем. Яшәяш инде син яңа теге танышлар да барлыкка килә инде бергә эшләгәчәйме, ләкин болай юк. Чөнки катлаулырак бераз. Мин аны җиңел дип әйтмәс идем. Ул теге халык җырларында җырлана бит теге сагынырсың, саргаерсың, читләргә китеп карады. Мин аны хәзер үз тәҗрибәмдә яхшы беләм дөресен әйткәндә. Ул авыррак, ләкин ничек кенә булмасын, мин гел утырмый, без гел гастрольдә йөрибез. Безнең мәсәлән географиягә карасак, менә бу гастрольгә, менә без кичә генә Свердлов өлкәсенең Красноуфимск шәһәреннән кайтып төштек төнлә. Төнлә киттек, төнлә кайттык. Ул Ижаудан 600 километр тирәсе. Без анда автобус белән бардык, концерт куйдык, кайттык. Ул бик катлаулы әйбер. Анда юлда йөрү. Ләкин андагы тамашачыга улашады. Ул заказны концерт иде дөресен әйткәндә. Мәсәлән, теге афиша белән барып билет саткан не түгел, концерт түгел, ә менә организация, анда тимер юл, менә бу ни инде. Анда вокзалмы, мин хәтерләмим. Менә шул концерт куюын теләделәр, анда бәйрәм чарасы булса, тәбриклиләр һәм менә бу ансамбльне инде бу коммерция формасында. Ләкин анда кешеләргә ул бер теге бүләктә икенче яктан караганда реклама булып та тора. Һәм инде аларның инде сольный концерт белән чакырасылар килә безне шунда. Менә бу нигә инде. Башка яктан караганда без Башкортстанда да булабыз, бу Нефтекамск, Татарстанда. Безнең алда концертлар көтелә Әлмәттә. Без беренче тапкыр барабыз анда. Минем өчендер дип уйламыйм әлбәттә, ләкин барабыз. 22 мартта Әлмәттә көтәбез. 25 Чаллыда булачак. Без Түбән Камада булдык күптән түгел генә. Алабугада куйдык. Аннары безнең барырга исәп Киров өлкәсенә. Без анда булгалыйбыз әлбәттә. Пермь өлкәсендә дә, ләкин без күбрәк барабыз кечерәк шәһәрләргә. Инде хәзер зуррак шәһәрләргә безнең анда күчәргә шундый өмет бар. Удмуртияны без инде бөтен диярлек йөреп чыгабыз. Кая чакырсалар да, мондай теге афишалар белән, теге мондай сольный концертлар белән дә йөрибез бөтен җирдә без. Безнең менә шундыйрак. Шуңа күрә Татарстанда еш булам. Теге үзем дә кайтып берем, концерт белән дә еш булам. Шуңа күрә нинди менә шундый кызыклы хәлләр була хәзер теге интернетта дуслар афишаны күрәләр дә, без шәһәрендә менә Чаллыдамы, Түбән Камадан фотога төшереп җибәрәләр миңа.
Yemekten bu min diyem alарға. Çünkü bizden afişalar anda elinip tura. Yarar kiler biz әлі, şıraşır biz әлі diyeler menen bısı, indi көңілні сүйіндіредірсің aytkanda. Күп гастрольләрдә йөргән вакытта сез татар телендә еш аралашасызмы? Гомумән, татар телен камилләштерү өчен ниләр эшләдегез дип әйтәсез? Мен өзімнің ғөмүмен гел татарча гына сөйләшәм дип саныйм күп очракта. Мен урыслар белән дә татарча сөйләшергә яратам. Ләкин мин ансамбльдә эшли башлаганда мен бер үзем генә татар идем анда. Башка кешеләр юк иде. Дәресен әйткән баранда нидер менә катнаш гаиләләрдән килгән менә бу кешеләр әйме, ләкин кызганычка каршы ул катнаш гаиләдәге туган менә бу балалар, алар күбрәк русча гына белә. Шулаймы? Бу бездә дә шулай инде, ул күп очракта әйме, рус теле барыбер өстенлек ала. Чөнки җәмгыятьтә безнең рус теле күбрәк кулланыла. Әлбәттә ул тәрбиягә дә карый, дөресен генә әйткәндә. Ләкин мәсәлән аралашырлык кеше юк иде. Ләкин шуннан тора бара Татарстаннан кешеләр килделәр. Безгә анда тагын кешеләр пайда булды инде. Шуңа минем анда аралашырлык бераз гына булса да кешеләрем бар, ләкин минем ихтыяҗым кала бирә татарча аралашуга иҗабда. Чөнки күп очракта я телефоннан, я интернетта аралашырга туры килә. Телне камилләштерү мәсьәләсенә килгәндә, бу һәрбер татар кешесе бу өлкәдә эшләргә тиеш дип саныйм. Без менә кемдә генә алмыйк, бездә проблемалар бар. Иң төп проблемаларның берсе ул урыс сүзләрен катыштырып сөйләү. Шулаймы? Синдә дә шулаймы? Менә Кайым Насыр язган бит, ике телне бергә кушып сөйләү наданлык галәмәтедер дип. Мин инде теге сүзен сүзгә хәтерләмим, ләкин мәгънәсе шулай. Менә бу проблемалар килеп чыкмасын өчен, әлбәттә күбрәк әдәбият укырга кирәк. Яхшы әдәбият укырга кирәк. Менә андагы сүзләрне истә калдырырга кирәк. Мәгънәсен һәм аны практикада куллана белергә кирәк. Ул ничек кенә авыр булмасын, безнең күп кенә сүзләребез менә бу хәзерге менә бу заманча сөйләмнән төшеп кала. Һәм без шул төшеп калган сүзләрне кызганычка каршы урыс сүзләре белән алыштырабыз. Һәм ул шуны хәтлек менә безнең гадәткә кирип китә, әйме? Ул шулай булырга тиеш кебек безгә. Менә минем фикерем шундый мәсәлән. Күп кенә сүзләр бездә төшеп кала. Менә мәсәлән мин Литвада булганда төрекләр белән аралашкан идем. Анда төрекләр килгән, алар инде һәм теге менә әгәр дә Тукайның менә бу иҗаты белән таныш булсаң, мәсәлән аның теге ничек дип әйтим инде 20нче гасыр башында язганрак иҗат иткән кешеме? Төп өлеше инде иҗатының. Менә аларны аңларга була. Чөнки аларның менә бу ничек дип әйтер, телне консерватив дәрәҗәдә саклыйлар. Менә алар 100 ел ничек сөйләшкән, хәзер дә шулай сөйләшәләр кебек тоела миңа. Менә бу җөмләнең төзелеше, аерым сүзләр әйме, ә безнең татар теле шундый заманча телгә әйләнде, менә әйме, без бик теге алга киттек дип әйтәлмим мин, ләкин менә ничек дип әйтим, бер урында тормыйбыз. Яңа сүзләр дә өстәләбез, ничектер. Менә бу консерватизм ул бездә сакланмый кебек. Һәм менә бу төрекләрне аңлар өчен менә шул әдәбиятны белү кирәк, менә шул вакыттагы. Менә бу Тукай, Дәрдемән һәм башкаларның әдәбиятын син яхшы белсәң, син аларны аңлый аласың. Алар анда шул инсан дигән сүзләрне кулланалар, анда чакрым дигән һәм башка шундый сүзләрне әйме, мин барыбер аңлый алам, ләкин миңа да хәтта авыр. Мин үземне чагыштырмаша яхшы беләм дип саныйм үземне, әйме, менә татарча. Ничек кенә менә теге ниләр хаталар булмасын, әйме, ләкин миңа авыррак. Шуңа күрә кайбер сүзләрне барыбер теге аңлап бетереп тә булмый. Шуңа инглизчәгә күчәргә туры килә кайбер вакытны. Татар телен үстерүгә үзегездә нинди өлеш керттегез дип саныйсыз? Минем белән аралашкан кешеләр менә әйме милләтенә карамастан теге әйтәләр, менә заражаются диләр, әйме, менә бу. Миңа мәсәлән алай дип әйтүләре ошый. Менә кайбер менә татарларда менә шундый кемчелек бар безнең, әйме, менә татар гаиләсеннән булсаң да, татар булсаң да, кешеләр татарча сөйләшүдән ояла күп очракта. Бу минем генә фикерем түгел, сездә шундый фикердә дип уйлыйм мин, әйме. Менә җәмгыятьтә дә шулай, уку йортында да, хәтта татар белән дә татарча аралашмый хәзер. Әгәр дә мәсәлән мин үземнең менә бу мисалымда әгәр дә татарча сөйләшәм икән, каядыр аларны этәрәм икән менә шул юлга, әйме, аларда ул ниндидер стимул теге уяна дип әйтер идем мин, әйме. Булырга мөмкин, ул әле ничектер теге батырлык исти кешегә һәм ул ничек әле мин бер үзем генә түгел икән, мондый кешеләр дә бар икән дигән менә шундый фикер турырга мөмкин кешедә. Мин аны уңай әйбер дип саныйм, әгәр дә менә кызыксыналар, эшлиләр икән. Хәтта мәсәлән татар телен мин һәрвакыт әйтә киләм. Менә мәсәлән русча сөйләшкәндә менә беләсезме әйтәм, бездә менә бу сүз татарча ничек була, бездә әйтәм менә ничек эшлиләр,
Ул башка кешеләр өчен дә кызыклы. Мәсәлән, мин кызлардан ишеткәнем бар. Мәсәлән, татар теленә мөрәҗәгать итсәң, безнең менә бу матур сүзләр бар бит инде безнең, әйме? Безнең менә бу татар телендә. Мин инде аны менә бу җанымнар, җан кисәкләрем, матурларым, карлыгачларым бездә шуның хәтле күп, әйме? Алар да менә шул сүзләрне нишләптер татарча ишетергә телиләр. Чөнки мәсәлән, алар әйтәләр, ну менә сездә нинди матур сүзләр бар, менә безнең рус телендә менә дорогая да, прекрасный да, менә бетте, менә ничектер яңгырашы, күңелгә ятмый дип әйтүчеләр бар миңа мәсәлән. Әгәр дә алар ничектер кызыксыналар икән, мин инде бик шат. Сез гастрольләрдә күп йөргәндә татар теленең кулланылышы Татарстаннан читтә нинди хәлдә бәя бирә аласызмы? Дөресен генә әйткәндә, мин кая гына бармадым дип әйтеп була инде. Ну чагыштырмача бик күп түгел, ләкин йөргәләдем мин Рәсәй буйлап күбрәк, әйме? Мин кая гына барсам да, мин татарларны очраттым. Менә шул мәсәлән Алтайга баргач, мин анда татар кешеләре белән очраштым анда. Анда килгәннәр иде, ялгышмасам, бер бабай, аның хәләл җефете һәм кызы белән килгәннәр. Алар татар киемнәреннән киенгәннәр. Татарча бик яхшы сөйләшәләр. Менә без анда беләсезме, ераклыгы 3500 километрда якын, ялгышмасам, Казаннан. Ул безгә әллә кая теге җирнең әллә кайсы кырыена барган кебек тоелды, ләкин анда да ул татарлар яши. Һәм алар татарчаны, мәсәлән, безгә караганда яхшырак сөйләшә дип әйтер идем мин. Ул анда саклана. Ул кеше әле миңа әйтте, менә ди Барнаулда ди, үскәчә без белән мәчеттә төзедек дип әйтте. Чөнки читтәге татарлар, алар гомумән бәлки Татарстандагы татарларга караганда активрактыр да. Мәсәлән, без бит инде хәзер бу бит инде масса күләм мәгълүмат чараларында еш яктыртыла, менә бу ТНВ-да бигрәк та, әйме, Яңа гасыр каналында анда татарлар бар, анда халкым минем һәм башкалар, әйме, ул элегрәк юк иде. Хәзер ул интернетта да шулай, әйме. Хәзер ул ничектер теге күбрәк яктыртыла. Менә мин шундый хәлне хәтерлим. Без Киров өлкәсенә бардык. Мин кайсы җиргә икән хәтерләмим. Без анда килеп төштек. Анда клуб инде ул, шундый мәдәният йортын, безнең анда концертыбыз булырга тиеш, һәм ул мартта иде. Һәм хәзерге вакытта кебек инде 20ләр тирәсе булгандыр ул, һәм анда безгә хәтле концерт бара иде. Мин кызыксынып карадым, нәрсә бара икән, нәрсә эшләр икән дип. Алар анда Нәүрүз үткәрәләр иде. 21 мартта безнең төркиләрнең Нәүрүз бәйрәме узаймы? Алар анда үткәрә, бу Киров өлкәсендә. Анда алар татарлар гына түгел, анда үзбәкләрне дә чакыралар, татарлар да килә, анда башкортлар да килә, кемнәр барсын да җыялар да шулай эшлиләр. Минем өчен бик тәгәни. Мин әлбәттә гаҗәпләнмәдем, чөнки мин аның беләйдем шулай эшләгәннәрне, әйме, ләкин ул шундый горурлык хисе уята. Кая гына барсаң да син үз кешеләреңне таба аласың. Мин нидә консерваториядә укыганда 2 тапкыр мин бардым Литвага. Безне чакырганнар янында, анда махсус мәктәп иде ул, лагерь балалар өчен. Хәтта менә анда баргач, бу инде Европа бит инде Литва барыбер, әйме. Анда да мин очраштым татарлар белән. Анда күбрәк Кырым татарлары яши, һәм анда теге мин инде аны теге тарихи вакыйгалар белән бәйле дип саныйм, менә аларның анда күчүе, әйме, анда төпләнеп калуы. Ләкин безнең яктан да татарлар бар, мәсәлән, Башкортстаннан булганында, яки башка өлкәләрдән булган татарлар. Анда күбесе әлбәттә татарча белми. Күбрәк әлбәттә Литвада яшәй. Литва телен дә белү кирәк, инглиз телен яки төрекчә белүчеләр бар. Ләкин алар белән аралашу минем өчен бигрәк тә кадерле. Ләкин бер апа бар иде, аның исеме Әсма апа. Без Facebook'ta һәр вакыт аралашып торабыз, алар белән барсы да, теге котлыйбыз, теге бәйрәмнәр белән анда, теге анда, шулай яшибез инде, ул һәр вакыт миңа теге туганы булмаса, туганым дип яза ул миңа һәр вакыт. Чөнки ул апа анда бердән-бер татарча белүче кеше, бик яхшы сөйләшә иде инде. Аның ничә еллар инде монда булганы юк, туган ягында. Мин кызганычка хәтерләмим, каян икән ул сөйләшүенә караганда башкорт апасына да охшаган, әлбәттә, аның ялгышмасам ире Литва кешесе. Ул анда Киевдә, ул инде хәзер улы яшьтә, ул әйтә, менә ди кайтасы да килә ди, менә ди күрәсе дә килә ди, менә ди ирем дә җибәрмәй ди, менә ди булмый ди. Теге виза да ясарга кирәкми, чөнки 2 елның да гражданствосы бар, әйме. Ул анда китә алмый. Менә шундый хәлләр бар, дөресен әйткәндә. Кулланылышы ягыннан төрле җирдә төрлечә, ләкин күп очракта саклана дип әйтер идем мин. Без менә Санкт-Петербургка барган идек, консерваториядә укыганда оркестр белән һәм опера студиясе белән. Без анда Җәүдәт Фәйзинең Башмагы музыкаль комедиясын куйдык.
Ул булды, ялгышмасам, Римский Корсаков исемендәге консерваторияда, аның залында. Шул әсәрне куйдык, зал шагарым тула. Бу Санкт-Петербургта бит, бу бит Казанда түгел. Анда кешеләр килделәр дә инде шуннан соң безне алып киттеләр ресторанга. Ялгышмасам, үзбәк рестораны иде ул. Безне анда нишлектер менә бүлмиләр, теге менә начальство бер җирдә утыра, гади оркестрантлар бер җирдә утыра, барсына да бер өстәл, барсы да бер залда утыра. Шуннан без анда булдык та инде, без каядыр тәнәфескә чыктык менә һәм шунда бер егет килде безнең янга. Безнең менә оркестрда бар татарларны түгел бит, анда барсы да урысы да бар, анда төрле милләт кешеләр, әйме барсы татарча аңламый. Ул егетнең инде менә күңеле тулган шундый ошаган инде аңа. Менә ди тагын ди килерсез әле безгә ди, менә ди тагын ди куерсыз әле, менә ди җырларбыз әле, тагын бер дә очрашырбыз әле. Ул барсы белән дә фотога төшеп чыкты. Анда күп кешеләр утыра, аның татарча сөйләгән күбесе аңламый. Ну аңлыйлар инде аның шатланган, әйме. Ул барсы белән дә шулай анда кочаклашып, ул анда шундый менә теге фотога төшеп шулай калды. Әгәр дә андый менә теге шундый кешеләр бар икән инде менә шулай бәяли торган, әйме. Менә бу сәнгатьне дә, үз милләттәшләрен дә онытмый торган, миңа калса, бу бик яхшы. Татар көйләрен яки җырларын уйный калсагыз, тамашачы ничек кабул итә? Менә дөресен генә әйткәндә, соңгы вакытта менә ансамбльдә Удмурт менә бу җырларына менә кызганычка каршы бездә әзрәк менә игътибар биреләме? Бу җырларына да биюенә дә һәм Удмуртиядә әлбәттә аңа ихтыяҗ бар, сорыйлар, һәм Удмуртиядә күп кеше шул җырны ишетми икән дип килә. Бунда мин татарча уйныйм күп очракта, ләкин ничек кенә булмасын, татар музыкасы ул барыбер яхшы кабул ителә. Мин мәсәлән татар сәнгатенең иң теге танылган, иң мәсәлән дөнья күләм урын алып торган менә бу өлкәсе музыка дип саныйм барыбер. Әдәбият та түгел, театр да түгел. Бу шәхсән минем шундый фикерем. Чөнки музыка бит ул, анда бит тәрҗемә дә кирәкми, анда бер нәрсә дә ки аны тыңлыйсың, үзеңнең күңелең аша үткәрәсең, үзеңнең ниндидер хисләрен туа. Мин уңай кабул итәләр дип әйтер идем. Барсы да кешенең үзеннән тора. Син нинди репертуар уйныйсың? Ул ничек эшләнгән? Син ничек уйныйсың? Мәсәлән, мин минусовка белән уйнарга туры килә безнең менә ансамбльдә. Ул ничек эшләнгән? Ничек син аны халыкка бирәсең? Ул барсы да менә шуннардан тора дип әйтер. Татар теленә булган уй-фикерләрегез, теләкләрегез бәки аны ничек саклап калып була дип уйлыйсыз? Татар телен саклап калу өчен монда барсында комплекслы рәвештә эшләргә кирәк минем фикерем буенча. Әлбәттә башларга кирәк гаиләдән. Чөнки күп очракта менә иң аянычы шул, әти-әнисе татар булган бала да бүген татарча сөйләшми. Бу синди аянычы монда инде теге катнашникларга инде бөтенләй кагылып та тормасан була бу очракта, әйме. Менә шуңа күрә иң мөһиме тәрбия дип саныйм. Мәсәлән, әтисе дә, әнисе дә баласын шулай тәрбияләргә тиеш. Әлбәттә ул теге кыйнап сугып түгел, менә син шулай бул дип әйме, аның белән аралашып, әкиятләр укып, театрга иртәгә менә Курчак театры бар безнең, әйме, репертуары анда әзрәк булса да инде татарча, әйме, ну бар бит әле анда, бетермәделәр бит әле бугай, минем белүемчә. Шул ук театрга, шул ук мәсәлән нинди чаралар бар, Казанда барыбер мөмкинлекләр бар. Казанда гына түгел, менә чагыштыру өчен безнең Татарстанның һәр зур шәһәренең үзенең татар театры бар. Әлмәттә дә бар, Чаллыда да бар, Түбән Камада да бар, Буада да бар, безнең бөтен җирдә бар мәсәлән. Мәсәлән, Удмуртия белән чагыштырган, Удмуртиядә мәсәлән Ижауда гына бар, ялгышмасын. Анда бар ике театр, берсе урыс театры, берсе Удмурт театры, ләкин репертуары икесенең дә бер үк. Һәм сез ничек дип уйлыйсыз? Икесендә дә кызганычка каршы урыс спектакльләре бар. Һәм мәсәлән милли репертуар юк диярлек. Бусы менә гаиләдә, ләкин шул очракта мин монда ниндидер балалар бакчасында мәктәпнең дә роле зур дип уйлыйм. Укытылырга тиеш, мөмкинлекләр булырга тиеш, методикалар булырга тиеш. Дөресен генә әйткәндә, менә бу татар теле ул барыбер авылларда күбрәк саклана. Бездә ничек кенә менә урбанизация менә булмасын, әйме? Чөнки безнең ул бөтен милләтләрдә дә шулай, бездә генә түгел. Менә авыл ул менә бу телнең менә бу иң күп саклана торган җире дип саныйм мин, әйме? Чөнки анда барыбер күбрәк аралашалар. Мәсәлән, шәһәрдә алай аралашып булмый диярлек. Менә мәсәлән, мин сезгә бүген килдем әле, менә вакытыгызга кердем, татарча сөйләштеләр минем белән. Менә барыбер әйбәт бит, әйме? Сөйләшкән, бәлки анда махсус шундый кешеләрне куялардыр, әлбәттә, теге татарча сөйләшә торган кешеләрне каршы алыр өчен ничек кенә булмасын, миңа ул ошады.
Инде мәсәлән, дәүләт дәрәҗәсенә килгәндә бездә булырга тиеш минем фикерем буенча махсус дәүләт программалары. Бу Татарстанда гына түгел, һәрбер милли республиканың дәүләт программалары булырга тиеш. Менә шул телне, мәдәниятне, халыкларны саклау буенча һәм моңа махсус аерым акчалар да бүленеп бирелсә бик яхшы. Һәм федераль дәрәҗәдә дә ул шулай булырга тиеш дип саныйм. Россия күләмендә. Менә һәрвакыт әйтергә ярата. Безнең Россия менә үзенең күп милләтле булуы белән бай дип, менә әгәр дә аны саклауга килгәндә, кызганычка каршы безнең эшләребез әзрәк. Һәм менә бу һәрбер Россиядә яши һәрбер милләткә тигез хокуклар бирелергә тиеш. Саклау буенча да, яшәү буенча да. Миңа калса шул менә шундый комплекслы чаралар булганда саклап калып булыр дип уйлыйм. Менә сез нәкъ менә татар музыкасына тартылгансыз. Менә ни өчен татар музыкасын сыйладыгыз? Татар кешесе булып, бүтән музыкага тартылып булмый минем фикерем буенча, Татар музыкасына татар гына түгел, башка милләт кешеләре дә тартыла. Мине иҗат итү дип әйтмим, менә тыңлау буенча, уйнау буенча, мәсәлән, Татарстанда, мәсәлән, укыган кеше, бигрәк тә мин народникларны әйтәм, менә халык уен коралларында уйнаучыларны алар барыбер әзме күп булса да үзләренең репертуарына алалар андый әсәрләрне. Мәсәлән, Казанда мәсәлән укысаң, монда барыбер үзебезнең бик композиторларыбыз бар, хәзерге эшләүче композиторларыбыз бар, кешенең менә күз аллавын киңәйтер өчен булса да, алар аны алалар репертуарына, яки укытучылар тәкъдим итә, яки алар үзләре. Бу уңай әйбер дип саныйм мин. Миңа килгәндә минем инде бүтән теге ничек дип әйтим, сайлау мөмкинлегем әллә ни юк иде. Бар иде ул минем сайлау мөмкинлеге, ләкин күңел дигән әйбер бар, каядыр омтылыш бар. Мин теге татар музыкасы белән шөгыльләнәм дип әйтмәсем, мәсәлән, минем эшем буенча менә танук ансамбле, мин күбрәк урыс музыкасы уйныйм. Анда аранжировкалар эшләү буенча да, уйнау буенча да төрле, мәсәлән, менә бу казачий җырлар дип әйтәбез инде, менә шул өлкәдә эшлибез. Мин гомумән музыканы күп тыңлыйм. Миңа чит ил музыкасы да ошый, миңа барокко да ошый, миңа симфоник оркестр да ошый, мин барсын да тыңларга яратам. Ләкин теге ничек дип әйтим, эшләү төп эшем мин татар музыкасы буенча дип саныйм инде. Менә ничек уйлыйсыз, хәзерге заманда татар музыкасының кыйммәте бармы? Минем фикерем буенча бар, ләкин әле бик зур түгел, бар. Менә бу әйтеп киттем бит сезгә, менә репертуар проблемасы дип. Менә бу репертуар проблемасы ул бик кискен тора. Без моңа кызганычка каршы менә игътибар бирмибез тиешле дәрәҗәдә. Менә әгәр дә без бүген иҗат итә торган менә композиторларны алсак, менә сез үзегез беләсезме, менә татар композиторлары хәзер иҗат итә торган кемнәр бар менә? Кемне ишеткәнегез бар? Алар бармак белән генә санарлык. Шулай да менә кемнәр бар? Эльмира Галимова, аннары Эльмир Низамов. Иҗаты белән танышмысыз аларның? Хәзер менә нәрсә язалар, нәрсә уйныйлар беләсезме? Асма күпме? Менә ул композиторларга килгәндә, менә әгәр дә сез аның иҗаты белән танышсагыз, кызганычка каршы, менә ул композиторлар Европага тартыла. Менә бу Европа стилендә иҗат итәргә тырышалар, кызганычка каршы. Һәм менә бу бигрәк тә әле авангардка кирип китәләр. Менә бу 20нче гасырда барлыкка килгән, менә бу теге әйтәләр, менә течение дип әйтәләр, менә бу агымнарга алар кушылалар. Һәм татар музыкасы анда бик аз кала, кызганычка каршы. Барсы да менә бу традициялардан китәргә тырышалар, пентатоникадан китәргә, мелизматикадан китәргә, менә шулардан китәргә. Мин аны әйтмим, теге ниндидер үсештә, каядыр омтылышта булмаска тиеш, булырга тиеш, эшләнергә тиеш, ләкин менә аны тыңлагач, гади кеше тыңлый, профессор тыңлый, ул аңларгач, бу минем музыка, татар музыкасы дип. Кызганычка каршы, монда игътибар итәргә кирәк. Шул мәсәлән Эльмир Низамовны алсак, мин аның белән таныш, шәхсән әйтим, ул инде шактый танылган композитор, аның бит әсәрләрен инде дәүләт симфоник оркестрлары да уйный, аның үз сайты да бар инде, ул бит инде Кара Пулатны да язды бит куйдылар, теге Алтын Казан, башка. Менә аның иҗатына килгәндә, мин интернетта күбрәк укырга яратам, менә яңалыкларны, анда язалар, менә русча язалар шулай дип, произведение татарского композитора Эльмира Низамова прозвучало в Монте-Карло, ялгышмасам, каядыр Европада инде, шулай дип язалар. Укыганыңыз бардыр, ләкин берсе дә сорамый, нинди әсәр уйнадылар икән анда дип. Анда уйныйлар аның әсәре «Небесное движение» дигән әсәре, симфоник оркестр, аны Сладковский уйнады, ишеткәнегез булса. Әгәр дә аны тыңласагыз,
Ул татар музыкасы да түгел, ул рус музыкасы да түгел. Ул шундай авангардный әйбер. Нинди техникада язылгандыр, миңа минем фикерем буенча серийный техникада дип уйлыйм мин аны. Бәлки мин ялгышамдыр, мин ул өлкәдә белгеч түгел, ләкин анда әлбәттә менә гомуми менә музыка күзлегеннән караганда ул җитди әсәр, анда шундый теге фикерләр салынган, анда шундый оркестровка эшләнгән инде, әйме. Татар музыкасына менә аның кагылышы бар микән? Бу бик зур сорау уята. Минем фикеремчә юк. Кызганычка каршы. Һәм нишләптер менә бу оркестрлар бигрәк тә алар менә шундый әсәрләргә күбрәк игътибар итә. Ләкин шулай ук әйтергә була бит инде аны вокаль музыкасы да барды, Илмир Низамовның, әйме. Ул бит инде зур шагыйрьләр белән менә эшли, анда Ренат Харис, Равил Файзуллин, менә мин белгәннәре шулар, әйме, анда романслар язылган. Ләкин ул романслар әлбәттә менә аның теге сүзләре татарча булмаса, татарча булыр иделәр микән алар? Менә монда сорау астында минем өчен дөресен әйткәндә. Әлбәттә һәр кеше омтыла куядыр. Татар музыкасында экспериментлар куя, әйме. Анда латтан китергә тырыша яки башкача, ләкин миңа калса монда шактый гына уйланырга кирәк. Менә бу өлкәдә. Мин аны начар дип әйтмим, берничектән начар дип әйтеп булмый. Ул барыбер менә шулай бара. Ләкин безнең менә бу өлкәдә проблемалар бар. Ләкин хәзер бит инде ни уңай мисал кирәк бит инде, әйме. Бер мәсәлән, минем дустым бар, Ильяс Камал дигән композитор. Бәлки аны ишеткәнегез бардыр. Әйе, виолончельдә уйный ул. Без аның белән күптән түгел сөйләшкән, без аның белән инде бик күп фикерләребез уртак, без аның белән очрашсак инде теге бер 5-6 сагать сөйләшмичә аерылышыр алмыйбыз, әйме. Интернетта да шулай. Менә мәсәлән, әгәр дә аның иҗатына менә игътибар итсәгез, нинди генә әсәр язмасын ул, анда гел менә бу татар музыкасы менә бу чагылыш таба. Хәтта ул анда мәсәлән нидер джаз элементлары да кулланыла, нидер анда яңа заманча техникалар да кулланыла, ләкин нәрсә генә эшләмәсен, ул анда чагыла. Мин аның әйтәм инде, мин синең әсәреңне әйтәм, аера алам хәзер. Бу инде бәлки аның нидер стиле барлыкка килгәндер дип әйтергә була. Әле ул яшь композитор бит, без аның белән консерваторияны бергә тәмамлаган идек. Ул хәзер филармониядә эшли бит инде, солист булып һәм иҗатын дәвам итә. Мәсәлән, менә аның әсәрләрен мин шактый югары бәялыйм. Мин аңа гел әйтәм инде, тәкъшәм син әйтәм, татар музыкасының киләчәге инде бу өлкәдә мин аңа әйтәм инде гел. Ул инде әлбәттә килешмәй моның белән. Ул теге алай башын күтәреп йөри торган кеше түгел. Ул гел эшли дә эшли. Ләкин мәсәлән, мин аның менә соңгы җибәргән әсәрләрен мин тыңлаган идем. Ул татар музыкасына түгел, ул башкорт фольклорына да мөрәҗәгать итә, керәшен фольклорына да мөрәҗәгать итә, яки башка шундый халыкларның менә бу җырларына да мөрәҗәгать итә. Һәм шактый уңышлы дип саныйм мин аны. Уңышлар телим. Башка композиторларга килгәндә, мәсәлән, анда күбрәк бит инде хәзер композиторлар күчтеләр җыр язуга. Җитди менә бу музыкага игътибар бирелми диярлек. Ни өчен җырга дигәндә, чөнки җырны бит аны сатып була. Сатасың да акча эшлисең, акча эшләгәч эшләргә була. Мәсәлән, син анда скрипка өчен концерт ясаң, фортепиано өчен концерт ясаң, сиңа беркем дә акча да түләми, аны уйнамыйлар да. Әле әгәр дә синең мәсәлән үзең өчен мәсәлән нидер язмасын ясасын килә икән, әле оркестр үзе синнән акча сорарга мөмкин аны эшләгән өчен. Чөнки бездә шундыйрак менә вазгыять бүгенге көндә. Менә күз алдына китерегез, симфония яздыгыз дейсез, әйме? Сез композитор барасыз, Татарстанның дәүләт симфоник оркестрына уйнамассыз микән минем әсәрне дип. Бәлки кызыксынып алсалар, аны уйнарга да мөмкиннәр. Әгәр дә инде кызыксыну булмаса, менә шул теге авангард булмаса, әйме? Теге аннары сезнең мәсәлән аудио язма эшлисез килсә, запись итәләрендә, әйме? Алар әйтерләр, менә шуны хәтлек сумма түлисез дә, без сезгә аны яздырып бирәбез дип. Мәсәлән, без менә саклар өчен менә архивта үзеңнең шәхси менә язмаң булсын өчен, әйме? Ә моның өчен бик зур акчалар кирәк. Һәм ул теге ничек дип әйтим, кеше аның белән акча гына эшләми, әле үзенең акчасын да нитә чыгара үзеннән. Менә шундый яклары да бар. Хәзер мәсәлән, җыр язучылар алар күп. Анда һәрбер кеше композитор дип саный үзен. Миңа калса шулайрак менә бүгенге көндә. Һәм дә сез консерваторияда укыган кеше буларак бирә аласыз, әйтеп китә аласызмы? Ни өчен татар дәүләт опера һәм балет театрында татар телендә булган репертуарлар бик аз? Менә бу бик яхшы сорау. Мине бу сорау барчы менә күптән түгел генә бу темага шундый бер теге мәкалә чыкты.
Жерче Калимулина кем исеме? Ялгышмасам әйме? Әйе. Ул анда тәнкыйтьләп чыкты менә бу нине. Менә шул театрның инде анда ялгышмасам үткәрделәр Шаляпин фестивале әйме? Анда һәм шунда килгән пресс-конференцияда Италия кешесе татар операсы ишетергә теләр идем дип әйтте бугаймы? Ялгышмасам. Моның бу тулысынча килешәм. Эшләптер менә ул театрның менә җитәкчесе дә татар кешесе әйме? Утыра. Ләкин ул нишләптер игътибар бирми моңа. Мин моны һич кенә дә аңламыйм. Менә әгәр дә без ул бит инде шундый матур бинада ясалган әйме? Казанның үзәгендә тора. Муса Җәлил исемендә татар дәүләт опера һәм балет театры татарча язылган анда. Әлбәттә Муса Җәлил исеме белән дә бәйле, бу бит бик зур исем. Миңа калса әгәр дә шулай дип атала икән, кимендә 60-70% менә андагы күрсәтелгән опера һәм балетлар ул татарныкы булырга тиеш дип саныйм. Әлбәттә чит ил классикасына да игътибар бирергә кирәк, урыс классикасына да игътибар бирергә кирәк. Әйме, чөнки бездә татарлар гына яшәми, төрле репертуар белән дә кызыксынасы килә, югары дәрәҗәдә куелышын да карыйсы килә, ләкин без үзебезнең бит менә бу мирасыбызны югалтып барабыз. Бүгенге секунданда нәрсә куела менә? Анда куела Шүрәле балеты. Шүрәле балетына барганыгыз бармы? Шулаймы? Аны ләкин менә ни афишаны укыгыз һәм сорагыз. Шүрәле балетына минем дә барганым бар, кайбер вакытны аны уйныйлар. Симфоник оркестр уйнамый тире, куялар язма, симфоник оркестрны һәм шуңа куела спектакль. Минем шундай да булганым бар. Оркестрны без җыеп уйнатырга кирәк, ә мулай куясың да уйныйсың, ләкин аның билет бәяләре арзанрак күпкә. Менә шунысы да бар. Бәлки кызыгы бала күрмәгез тагын тик арзанлы билет дип. Шундай менә яклары бар. Безнең үзебезнең әгәр дә менә шул театрлар куймый икән, һәм аннары соң менә бу авторларына гонорар түләмий икән, әлбәттә композиторлар эшләмәячәк. Алар менә шул җыр язып, эстрадага сатып акча эшләячәк, чөнки кемдер кайдыр эшләргә тиеш бит. Мәсәлән, бездә алар язып булмый торган кешеләр, язып була торган, яза алырлык кешеләр бар. Миңа калса, алар эшли алалар. Анда операда нәрсә бара? Алтын Урда балеты улаймы? Балеты баран, операдан Шагыйрь мәхәббәте, Резеда Ахиярова. Ялгышмасам, менә әгәр театрга барсагыз, менә ул нигә индәйме? Операга. Анда теге сатыла менә, саталар менә шундый теге ниләр, буклетлар инде анда языла менә кем килгән, нинди солист, кем куя, кем дирижер әйме. Мин ялгышмасам, анда чакырылган солистлар җырлый. Менә бу нине төп партияларны Мәскәү операсына, Санкт-Петербург операсына, Мариинский театры әйме. Менә шуннан килгән кешеләр уйный. Безнең үзебезнең кадрларыбыз каядыр, мин белмим, консерваторияларны күпме чыгара, күпме укыта, ләкин эшләптер юк. Менә бу миңа калса бик теге яхшы әйбер түгел. Минем фикерем буенча, ләкин безнең менә ынтылып барган операларыбыз бар. Мәсәлән, Мансур Музафаров, Галия Бану операсы. Ул куелмый, мәсәлән, әгәр дә, ләкин шуңа да карамастан менә консерваториядә опера студиясе бар. Һәм опера студиясе ничектер менә бу халыкның менә бу ихтыяҗын канәгатьләндерә. Менә алар Нәҗип Җиһановның Качкын операсын куйдылар ялгышмаса. Анда карадыңызмы? Мин карамадым, кызганычка каршы. Менә бу мин аны бик уңай әйбер дип әйтергә. Ул бит әле опера театры дигәч, опера һәм балет кына куелырга тиеш дигән сүз түгел. Безнең әле музыкаль драмаларыбыз да бар, музыкаль комедияларыбыз да бар. Менә шул Җәүдәт Фәйзи, Салих Сәйдәшев, аны бит мәсәлән Камал театрында куеп булмый. Тинчурин театрында да куеп булмый аны. Аңа мәсәлән шундый зал кирәк. Зал, махсус шундый ниләр кирәк. Анда әле хореография элементлары да бар, анда күбесендә. Шулай эшләнгән. Ул анда кайчандыр куелган. Менә ниндидер әсәр куеп маташалар иде. Ялгышмасам, менә шул Жигановны микән куеп маташалар иде. Мин опера театрына килгәнем концерт куярга, һәм анда минем таныш бер апа бар. Ул костюмер булып эшләми икән, ялгышмасам. Консерваториядә дә без аның белән опера куйганда очрашкан, һәм монда да очраштык та. Ул әйтәм, менә сез ни хәлләрдәсез, ничек эшләп ятасыз? Ул әйтә, менә ди, ниди, Жигановны бит әле куярга җыенабыз ди, нидә ди, консерваториядә ди, безнең инде аңды. Менә мин хәтерләмим ничә ел икәнен, 25 ел үтте миндә ди, 30 ел үтте миндә ди, шуны да куйганга ди, опера театрында. Хәзер менә аны консерваториядә куялар. Консерватория әле Хафиз Әләм Иркәмне дә куйды. Менә бу башмагымны, менә мин аны үз тәҗрибәм белән хәтерлим, Казанда куйганда беренче тапкыр куйдылар. Халык аңа шыгрым тулы йөри, басып карыйлар аны. Миңа калса, менә аның сюжеты да, менә бу куелышы да
Анда бит у бит катлаулы бер, аны җиңеленә куй булмый, анда җырчы кирәк. Анда уйнарга кирәк. Анда бит менә ариялар, җырлар бар, гел оркестр уйный анда, әйме? Теге дивертисментлар дигән әйбер бар. Аны теләсә кем куя алмый. Шактый катлаулы әйбер. Ләкин менә бу Казан консерваториясе менә шундый эше, әйме? Мине канәгатьләндерә. Дөресен әйткәндә, мин моңа шат. Кемдә аны эшләүче кешеләр бар. Менә шул югалмасын дип, әлбәттә алар татар теге әсәрләренә игътибар бирә, башка менә ниләргә дә игътибар бирәләр алар. Юнәлешләргә дә, әйме? Ләкин менә хәл шулайрак кызганычка каршы. Хәзер эстрадага да калган булыйк. Татар эстрадасы белән сез танышмы, күзәтеп барасызмы? Менә бирсәгез иде. Канәгатьләндерәме сезне? Дөресен генә әйткәндә, баштан башка милли республикалар эстрадасы белән чагыштырырга кирәк миңа калса. Чөнки күп әйбер чагыштыру да күренә. Мәсәлән, мин Ижауда яшәгәч, мәсәлән, әйдәгез Удмуртия белән чагыштырыйк. Удмуртиядә гомумән эстрада юк андый нәрсә. Мәсәлән, бер-ике җырчы булырга мөмкин. Анда бер-ике коллектив булырга мөмкин. Ләкин бездә меңәр җырчы юк. Бездә шулай бит инде, әйме? Аны берәрсе саный микән? Теге махсус комиссия, теге ясыйбыз дип әйттеләр дә, менә шул теге санау буенча да бер махсус комиссия ясасалар әйбәт булыр, әйме? Кем күпме җырлый, кайда җырлый? Менә анда юк. Һәм кешенең анда әгәр дә булмагач сайлау мөмкинлеге дә юк, кызганычка каршы. Сайлау мөмкинлеге булмагач кая килә инде ул? Шул тагын ансамблен карарга килә инде ул. Күп очракта яки башка ансамбльләргә йөри, яки бүтән җиргә барып карый. Ул, мәсәлән, Башкортстанда менә эстрада әйбәтме? Анда бар, анда йөриләр, әйме? Ләкин сыйфаты ягыннан ул, мәсәлән, безнекенән аерыламы? Аерыла, миңа калса. Ләкин Татарстанда менә бу бик каты җәелеп китте безнең эстрада, әйме? Ул кайчан башланды дип уйлыйм. 90-нчы еллардан дип инде, әйме, күбесе башланып китте дип. Хәзер менә без карасак, бездә нинди генә жанрлар юк анда. Кем ничек булдырала, кемдер рэп җырлый, кемдер клубняк җырлый, кемдер лирика җырлый. Ну, һәркем үзе яза, үзе җырлый хәзер. Чөнки барсы да бит акчага корылган. Менә бу дөресен әйткәндә, мин уңай яклары күбрәк дип әйтергә барбы. Менә бик зур анализ ясап караганда, ни өчен? Чөнки әгәр дә кеше татар җырына йөри икән, улан тыңлый икән, нинди генә дәрәҗәдә булмасын, бу менә сез әйткәнчә, менә бу татар теле саклануга бер адым булып тора, бер караганда. Чөнки әгәр дә яшьләр тыңлыймы, аны башка кешеләр тыңлыймы, әгәр дә ул аны тыңлый икән, барыбер ничектер менә ул җырның сүзләре белән танышасы килә, аның тәрҗемәсен беләсе килә башлый кайбер кешедән. Менә без кичә автобуста кайтабыз, минем бер удмур дустым бар, бергә эшли торган. Ул әйтә, менә татар җыры бар иде, без шундый ди, менә туган як дип җырлыйлар иде. Менә шундый популяр җырга әйләнеп китте, әйме? Менә алар аны тыңлыйлар. Ләкин менә әгәр дә бәя бирү дигәннән, монда менә бит инде хәзер сөйләшүләр алып барыла, менә махсус шура төзү, контрольдә тоту дигән әйбер беләйме? Менә бу әгәр дә минем фикеремне беләсез килсә, бу уңайдан, бу күптән кирәк иде. Ләкин ул бер 10-15 еллар электә кирәк иде. Мин моның белән тулысынча килешәм. Әлбәттә, контрольдә булырга тиеш барсы да. Безнең бөтен әйберне менә контрольдә тоталар, эстраданы гына контрольдә тотарга оныталар. Хәзер әйме? Менә әгәр дә без менә шундый анализ ясасак, мәсәлән, җырлыйсың килә икән синең, әйме? Бер нинди дә юк, киртәләр юк. Сиңа белем дә кирәк түгел, сиңа беркемнең рөхсәте дә кирәк түгел. Барасың филармониягә, залны арендовать итәләсең, аны теләсә кемгә бирергә мөмкиннәр. Шулаймы? Шулай. Акчаңны түлисең, концертыңны куясың, җырлар яздырасың, шигырен сатып аласың, киен сатып аласың, музыкантлар яллыйсың һәм эшләргә була. Барсын. Шулаймы? Шулай. Күп кешеләр шулай эшли. Ләкин менә бу шура төзегәч, аның бөтенләр критерийлары булырга тиеш, нәрсә буйлап сайлап алырга. Монда теге банальный яңгыр инде, әйбәт җырласын, теге шагыйрьләр тикшерә, менә шигырьләре мәгънәле булмасын, плагиат булмасын дип әйме. Ләкин минем шундый фикерем бар, менә бу эстрадага, ну, җырчыларның күз уңында табыз инде әйме. Мин мәсәлән шундый, мәсәлән, таләп куер идем, махсус югары музыкаль белеме булган кешеләрне генә анда кертергә һәм җырлатырга дип. Ләкин моның белән килешмәскә мөмкиннәр кайбер кешеләр, әйме? Теге кемдер әйтергә мөмкин, менә ул бит талантлы кешеләр бар шундый, менә белем булмаган дип әйме? Теге яки башка шундый менә кешеләр бар дип әйме? Ләкин андый кешеләр барыбер югалмый. Безнең бүтән мөмкинлекләребез бар. Безнең үзешчән сәнгать бар. Безнең башка менә шундый җирләр бар. Әгәр дә кеше ул бик талантлы икән, ул миңа калса уку йортында тәмамлый ала һәм аңа андый мөмкинлек бирергә дә кирәк. Әлбәттә, андый кешеләрне мин югалтырга кирәк дип санамыйм.
Ләкин безнең менә татар эстрадасын менә карасак, анда ничә күпме кешенең белеме бар. Анда күбрәк әле теге 50-гә җиткәч киләләр, пенсиягә чыккач килүчеләр дә бар безнең андаймы? Андыйлар бармы? Бар. Миңа калса. Менә мин теге бик каты бәхәсләшеп теге сөйләшергә яратам. Теге үз туганнар арасында менә мәсәлән мин барсам, мәсәлән РКБга хәзер барам да, әйтәм, менә мин врач дiyəm үземне. Мин талантлы, әйдәгез бирегез әле миңа бераз җирлене операция ясыйм әле дим. Менә минем белемем юк медицина буенча, әгәр дә мин шулай эшләсәм, аның менә ахыры аяныч бетәр иде. Әгәр дә менә эстрадага менә бернинди белемсез, бернинди күз алласыз килеп, ул шулай фаҗига. Ләкин монда әйтергә була, кеше гомере белән эстраданы чагыштырырга ярамый дип. Ләкин менә бу кешегә бирелә торган менә бу барыбер товар дип атарга була, эстрададан ул шулай үзенең нәтиҗәсен бирә. Бигрәк тә рухи яктан. Кайбер әле тагын шундый фикердә әйтүчеләр бар. Бу бигрәк тә үзләре өчен курка торган җырчылар әйтә моны. Нәрсәгә кирәк ул менә шундый комиссия, менә барсы да җырласын, халык аны калдыра, аннары менә яхшыларын дип, начарлары төшеп кала дип әйме. Ләкин мин моның белән шулай килешмим. Мин моның белән килешә алмыйм. Дөресен генә әйткәндә, ни өчен? Чөнки халык күп очракта бездә беренчедән музыкаль белем бирү менә бу системасы дәрәҗәсе түбән дәрәҗәдә. Чөнки мәсәлән, гади мәсәлән кеше ул мәсәлән музыка белән таныш түгел, профессиональ музыка. Мәсәлән, чит илләр белән чагыштырганда, рәсем сәнгате белән, театр белән бездә аерым кешеләр генә йөри, аерым кешеләр генә карый. Яки шул өлкәдә эшли торган, яки шул өлкәдә тәрбияләнгән кешеләр, менә бу очракта кеше менә шул кешеләрне карап, эстрадада менә шул югары сәнгать икән, менә шул җырларга тиеш икән, шунда шигырьләр булырга тиеш икән дигән фикер тууырга мөмкин. Миңа калса, югары сәнгать белән ул ниндидер үзешчән сәнгатьне яки ниндидер анда теге шундый ясалмалыкны аера белергә кирәк. Чөнки аның тәэсире бик зур. Ул рухи яктан гына түгел, физик яктан да аның тәэсире зур. Бик зур. Шуңа күрә минем фикерем шундый. Хәзер аның бит әле икенче яклары да бар. Менә хәзер җырчылар күбәя торган саен нәрсәләр арта дип уйлыйсыз? Шагыйрьләр арта әлбәттә. Композиторлар арта. Хәзер бөтен кеше шагыйрь. Хәзер һәрбер авыл апайы да үзен шагыйрь дип саный һәм язалар. Ул шигырьләрнең менә бу эчтәлегенә килсәк, анда шуның хәтле күп хата. Менә бу тавтология, мәгънәви хаталар анда бик күп. Ул плагиат дигән темага мин кагылып та тормыйм. Анда мәсәлән тәгән бер фикерне икенче төрле кабатларга ярамый дигән ансы битеннән бигрәк югары дәрәҗә бит инде тәгән стилеңне булдыру дип инде. Музыкага килгәндә мин үзем музыка буенча белгеч булгач, анда инде проблемалар тагында күбрәк. Әле шундый ни бар бит безнең закон полисовкага җырларга ярамый дигән, анда штраф бар, миллион сум анда яки ул афишада күрсәтелергә тиеш иде, шундый бер бар. Бар бит, хәзер ул эшлеме, юкмы, мин белмим. Ләкин практикада тере тавышка җырлаучылар бик аз. Хәтта менә безнең Мәскәүдә дә концертлар куйган бар, менә шул эстрада җырчылары белән бит очрашасың, анда да барсы да диярлек тере тавышка җырламый. Әлбәттә, төрле ситуациялар була менә тормышта. Булырга мөмкин менә шулай сине куадыр концертка чакыралар, ниндидер зур зал яки ниндидер зур сәхнә, һәм сиңа анда чыгыш ясарга кирәк. Анда киләсең, беркемдә синең микрофоныңны да анда киләми, беркемдә анда синең режиссерың да юк, ниң дә юк. Шуңа күрә анда очракта кайбер вакытта полиска эшләргә туры килергә мөмкин кешегә. Чөнки башкача чара юк. Чөнки концертка акча түләнгән, кешеләр җыелган, аны итеп булмый, аңлатып булмый. Менә шундый очраклар булырга мөмкин. Ләкин күп очракта үзен хөрмәт иткән кеше, мәсәлән, сольный концерт куя икән, әлбәттә ул моны эшләмәскә тиеш дип саныйм мин. Ләкин кайбер җырчылар акланырга тырышалар. Менә минем бераз ширләдем дә, менә тавышым начаррак, менә бу җырны бит бу концертта җырлыйсы килә иде минем дип тә. Менә шундыйлар да бар аны. Ләкин бу очракта җырчы үзе хәл итә инде. Менә музыкага килгәндә без нишләптер гел менә теге җырчыларны гына алабыз, ләкин бит аны музыкасы да бар. Менә бу инструменталистларны әйтәм, уйнаучыларны, монда бит менә бөтенләй закон ягыннан ни юк, чикләүләр юк. Мәсәлән, баян синең алдан яздырылганмы, гитара алдан яздырылганмы? Менә шул ук полисовка, чикләүләр бит юк анда. Һәм монда да тере уйнаучылар бик әз дип әйтер идем мин. Кызганыч чыгар. Һәм Казанга кайтырга җыенасы дип беләм. Ишеттем, нинди планнарыгыз бар алга таба? Кыскача әйтеп китсәгез.
планнар зордан дөресен генә әйткәндә, әле кайтырга теләгем генә бар, ләкин әле теге барсы да хәл ителмәгән. Ник дигәндә, бездә менә татар халык макалы бар, шундый чит җирдә солтан булганчы, үз илеңдә олтан бул дигән, әйме? Шуңа күрә, бәлки мин барыбер шул эшчәнлек буенча дәвам итәргә телим. Мин әле уйнап кына калмыйм, төрле эшкәртмәләр белән дә шөгыльләнәм, мәсәлән, төрле инструментлар өчен бу. Күбрәк инде халык көйләре, оригиналь музыка минем алай бик юк. Хромка өчен, баян өчен, анда менә күптән түгел труба өчен бар минем язылган әсәрләр, әйме? Шул әсәрләргә язмалар эшләргә исәп, яңадан уйнарга исәп, һәм шундыйрак планнар мин шул кәдәшләргә исәп. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.